Нәқ Қазан артында бардыр бір ауыл, қырлай диләр. Жырлағанда күй үшін тауықлары жырлай диләр. Гәрші анда туғмасам да мен біраз тұрған идім. Жерні әзмәс тұрмалап шәшкән идім, ұрған идім. Ул ауылның һич онытмыйм, һәр яғы урман иде. Кішкене вақытта ауырғаннан соң Тоқайның көзінде, сол көзінде билму қала, ақтап деп айтамыз негізінде. Ол полностью болмаған, ол артық көрініп те тұрмаған, лекен шағылған. Һәм һәр вақытта да Тоқай бұл ақтап турында печать проклятия деп әйме, қарғыш мүхірі деп әйтем енді татаршасы, шулай деп келейте тұрған бұлар. Лекен екінші яқтан, қазіргі вақытта медицина қызметкерлері, қайбір врачлар әйтелер енді, Тоқайның өпке туберкулезі, шошы көз туберкулезінен башланған деп. Олай да бұларға мүмкін екен. Туберкулез башта көзде, анан соң өпкеге көше екен. Не болса да болған, енді сөзде жоқ. Қасама қойда, келе Тоқайның ең бірінші барған орыны ол Әлисла газетасы редакциясы, бұлар шында барып кіре ол. Çünkü Әлисла редакциясы Тоқай яшәгән Булгак номерларының бірінші этажында урнашкан була ол. Башта кіріп Булгак номерларында үзенә номер ала һәм шунда Әлисла газетасына төшә ул редакциягә. Анда исә Галиәскәр Камал тиз генә нидер язып утырган була. Уның игътибар да итми, күтәрелеп тә карамый. Biraz yazıp işlerim bitirdikten sonra Галиәскәр Камал күтәрелеп сез кайдан, кем буласыз дип сорыйларга. Мен де килгән идем әле ди Уральск дип Галиәскәр Камал, сез алайса безнең бөек шагыйрь Тукаевны да беләсез инде дип әйтеп сала. Һәм Тукаев шул кадәр дә уңайсызлана, мен ул үзем булам бит инде дип җавап биргәннән соң Галиәскәр Камал инде тагын да уңайсызланып, нигә алдан әйтмәдегез? Нигә алдан хәбәр бирмәдегез? Без сезне каршы алган булыр идек, башка шәрә кабул иткән булыр идек дип. Күптәп кызларга фуйтына һәм дөрестән инде анда аларның дуслыклары үзелми, шул көннән бергә эшлиләр, иҗат итәләр. Әлисла газетасының ул вакытта редакторы Фатих Амирхан белән Тукай бигрәк танык якын дуслаша. Бөтен эш серләрендә Фатих Амирханга сөйләгән була. Һәм әйтәсе килә, менә соңгы больницага керер алдыннан соңгы очрашуы да Тукайның Фатих Амирхан белән дип әйтелгәнме? Плюс анасын больницага да килеп йөриләр алар. Уларның янына керә, Фатих Амирхан янына, палатага керә. Мен дә иртәгедән больницага керәм ди. Фатих Амирхан исә ярый ди, исән-сау күрешкәнчегә кадәр дип әйтә. Тукай инде үз җавабында тиз генә күрешмәгәле, мин чыкмаска керәм дип әйткән була. Үздән дә шул больницага керүеннән Тукай килеш чыкмый. Больницага кадәр әле барлы юклы шушы 5-6 ел иҗат гомерендә Тукай меңгәнләгән иҗат итә. Һәм рәвитринларда Тукайның үз исәнендә төшеп калган фотолары урналган. Аларның түгел исәбе билгелеләре дип әйтим инде, 13 фотография. Күпчелеге безнең экспозициядә куелган. Игътибар белән карап чыгарсыз. Һәрбер фотода Тукай үзенчәлекле, әлбәттә, кайсысындадыр бик ябык, кайсысындадыр ачыграк фотолар, кайсысындадыр теге темныйрак итеп эшләнелгән фотографиялар, ләкин барысы да оригинал фотографиялар дип әйтәсем килә. Төбәдәдән төшкән фотосы күз алдына килгәндер әймен. Иң атаклы фотографияларның берсесе Гыйльметдин Шәрәф, Тукайның китаплары күпләп чыгаручы издатель буларак. Ул аны попросить итә Тукайдан бер фотографиясын, ләкин Тукай тиз генә ризалашмый, минем диярә чәчләрем дә озынрак ди, чәчләрем дә кистерелмәгән, мин әлегә төшмим ди. Ләкин Гыйльметдин Шәрәф аны инде бер электиргәннән соң кире 3 көн тормый алып тора алар фотосалонга. Фотосалонда фотографтар түбәтәй табып, бюджет китереп, шулай Тукайны фотога төшерәләр. Әмдерстән дә иң атаклы дөнья буенча таныш булган фотографиясына әверәләр. Әйтелсен инде Тукай яшәгән Булгар гостиницасы 40 номерда яши Тукай озак кына вакытын һәм калган дуслары да Галиәскәр Камалда, Фатих Амирханда, Сәгыйд Рәмиевлар шушы гостиницада номерлар алып торганнар. Чөнки гостиницаның янында ул безнең сезнең белән без белгән Галиәскәр Камал театры дип әйтеп инде, чөнки яңасына мин бармаган. Галиәскәр Камал театрының нәкъ каршысында урнашкан, прям чатта урнашкан бу гостиница. Аның янында ук бар шәрик клубы. Хәзерге көндә дә нәкъ шушы исем белән эшләп килүче музей дип әйтим инде, шәрик клубы музейе дип атала ул.
Менә шунда bütün яшьләр җыелып, татар яшьләре, ул булсын укучылар, ул булсын олырак яшьләр дип әйтгәндәйме, олырак кешеләр, барысы да шушы шәрик клубына йөреп, лекциялар тыңлый торган булганнар. Лекциялар гына түгел, Тукайның барлык шигырьләре дә шул шәрик клубында укылганлыгы мәгълүм. Бездә исә шушы Болгар кунакханәсенең bir номерының мебеле саклана. Бу менә 2 урында кресло, өстәл, оригиналлар. Дөрес, Тукай яшәгән Болгар номеры түгел. Әйтәсе килә инде, бик тә ышанасы. Тукай кайчанда булса шушы өстәл артында утыргандыр. Чөнки Галиәсгар Камалга да, Фатих Әмирханга да Тукай һәр вакытта да кунакка керә. Менә калса Тукай кайчанда булса шушы өстәл артында утыргандыр. Һәм витриналарда күрә аласыз. Шул чорда Казанда чыккан, Троицк, аннан соң Оренбургта чыккан газета журналларны, буларның һәрберсендә дә Тукайның әсәрләре бастырылган. Тукай бит инде төп иҗат итүче кешеме. Шул вакытта аннан әйтәсе килә, татар театры туа акрынлап. Әле бит татар театры булмый. Birinci aktyorlar, birinci aktrisalar, Җамал Гизатуллина, Волскайлар сәхнәгә чыга беренчеләрдән булып. Шул рәвешле менә моның эчендә Тукай бик сөенә, бик шатлана. Безнең халкыбыз театрлы булды дип әйтәм. Шундый моментлар була монда. Ләкин икенче яктан Тукай бит әле егет кеше, әйтмә. Егет кеше буларак аның да 5 егет, әйтмә, ниндидер ярату хисләре турында язасы килә. Шушы чорда Зәйтүнә Мәүлидова дигән кыз Казанга, Чистайдан Казанга укырга килә. Менә шушы кыз бит инде үзенең иптәш кызларын иятеп, Әйса газетасына шагыйрь Тукайны күрергә киләләр. Менә шушындый батлы юклы 5 очрашу була ул. Кайдадыр менә остановкада шушы редакция янында туктап сөйләшеп тора Тукай Зәйтүнәләр белән. Менә шушы очрашулардан соң Тукайның мәхәббәт шигырьләре барга килә. Җир яшәр мәзгил ачылмас төшми яңгыр тамчысы. Кайдан алсын шигыре шагыйрь булмаса илһамчысы. Бер гүзәлдән кайсы шагыйрь әйтегез рухланмаган. Байроныңмы, Пушкиныңмы, Лермонтовыңмы кайсысы? Әмма ләззәтле дәсең яшелән базар, яшелен яну. Бар микән, моны миннән бүтән аңлаучысы дип яза Тукай үзенең мәхәббәт шигырендә. Берстән дә нәкъ шушы Зәйтүнә Тукайның беренче мәхәббәте буларак тарихка кирип кала. Кызганыч әлбәттә, гаилә кормый Тукайыбыз, өлгерми кала менә шушы авыру сәбәпле. Зәйтүнә соңрак тормышка чыга, Кадир Расулов дигән кешегә, һәм ул безнең татар язучысы Ател Расихның әнисе була. Ател Расих инде билгеле булганча бик тарихи романнар язган, теге зур шәхес язучы. Шунысы белән әдәбиятка кирип калган шәхес дип әйтәсем килә. Инде Ател Расих еллар узгач үзенең истәлекләрендә яза. Безнең әни гомер буе Тукайның шигырьләрен яттан сөйли иде дип инде. Без һәр вакытта да Тукай каберенә бара идек дип, һәм безнең һәр чак йорт эчендә зур гына Тукай портреты инеп торды дип. Менә шулай хөрмәт булгандырмы инде, ярату булгандырмы? Менә шундый моментлар булган. Ләкин кызганыч дөрестән дә авыру үзенекен эшли. 1913 елның 26 февралендә Тукай больницага кирип ята, аны Клячкин клиникасына салалар. Клячкин бик атаклы невролог булган ул. Больницасына, үзенең клиникасына туберкулез белән авыручы кешене кабул итәргә тиеш булмый, үзләренең остаклары буенча, ләкин иптәшләре бик үтенеп сораганнан соң, әйтәләр инде, бер генә сүзен аңламаса да, белмәсә дә, бер кабат күзләп чыккан Тукайның шигырьләрен һәм инде риза булган дип, үзенең клиникасына 2 тәрәзәле бик яқты палатага урнаштыралар Тукайны, һәм дөрестән дә менә шул палатага, шул больницага Тукай үзенең апасы биргән 2 мендәрне алып больницага кирип ята. Менә бу фото зур итеп ясалды берсесе, витринада аның кичерәге бар. 2 фото дип әйтәм, бер генә түгел. Алар Тукайның үләренә 1 көн кала, 28 сәгать калган була Тукайның вафатына. Эшләнелә бу фотографиялар. Чөнки дуслары һәр вакытта да янәшә була. Алар күрәләр, беләләр Тукайның никадәр инде авыру икәнен. Һәм менә шулай фотограф чакыртып 2 фотографияны алып калалар. Һәм бик нык авырып, бик нык ябыгып, Тукай 26 яшендә вафат була. 1913 елның 15 апрелендә.
Күмәләр 1915 елның 17 апрелендә генә, чөнки кичке сәгать 8:15 минутта вафат була Тукай. Икенче көнне документлар күләмсен әзерләгәннәр инде, һәм өченче көн була инде ул әйе. Юк, икенче көн була инде ул нидән соң. Үлеменнән соң 17 апрель көнне иртүк Тукайны озатырга чыгалар. Һәм 6 меңләп кеше була. Тукайны беренчеләрдән булып өйрәнүче Ибраһим Нуруллин үзенең өйрәнү эше, Тукайга багышлаган өйрәнү эшен нинди юллар белән башлый? Казан моңа кадәр мондый зур җиназаны күргәне булмаган иде. Халык агыла ди. Анда 6 меңнән артык халык булганлыгы мәгълүм һәм дөрестән дә татарларга түгел, башка милләт вәкилләре дә Тукайны зурлап, хәтта дошманнары да дип әйтәләр, Тукайны соңгы юлга озатырга килгәннәр. Ул мизгелләр безнең соңгы витринада карагызарсыз, дошманнар дигәннән дөрестән дә анда кеше булгач инде дустың да була, дошманың да була бит инде. Тукайда дошманнар да бик күп булган дип әйтәләр инде ана. Анда әле менә шушы дин, ике өлешкә бүленә. Ул хәзер дә шулайрак шикелле тоела миңа. Бар динне чынлап тотучылар, бар инде кеше күрсен өчен тотучылар. Һәм менә ул динчеләр ул вакытта динне бары тик үз мәнфәгатьләре өчен генә кулланалар, Аларга бәлки гомумән кирәк тә булмагандыр ул. Алар аны менә шул дөнья тоткасы итеп тоталар. Һәм менә андыйларны Тукай бер дә яратмаган. Тукайга да әлбәттә имансыз, динсез дип әйтүчеләр бик күп булган. Һәм улларга шундый исән вакытында ул җавап язып калдыра. Дусларым, кардәшләрем ди, сез муллаларга әйтегез ди. Шушы 2 елны укырлар мине күнгәч кабремә. Әхле тәхфир күреп гаҗәпләнсен актык сүзем. Күр ничек иман белән Коръән тулган сәдремә ди, күңлемә ди. Беләсезме? Менә бу шигырь юллары Тукайның җеназасы өстендә укылган. Шул вакытта укылган. Һәм бик күпләрне аптырашта калдырганнар. Нинди бөек акыллы булган Тукайыбыз дип инде. Һәм тагын бер момент, Тукай бик баш шагыйрь булган, үз исәнендә үк дөрестән дә Тукайның үзенә зур йортлар төзеп чыгарлык акчалары булган. Ләкин кайда булганнар сыңалар? Алар издательләрдә, Тукайның китапларын бастыручыларда, газета чыгаручыларда булган. Тукайны ялганлап тотучылар бик күп булган. Мин сиңа аны соңрак бирермен, мин сиңа обязательно бирермен дигән. Биргән очракта да ул акчаларны саклап торучы күсиләр бик күп булган. Без менә 2 ел элек Казанда Галискар Камалның кеше залында карап кайттык, Тукай Казанга кайткан дигән спектакль. Һәм менә ул спектакльдә анда күсиләр образлары керткәннәр. Дөрес килешә. Тукай төрле гостиницаларда яшәгән, иң арзанлы номерлар алган. Анда күсиләр дә булгандыр. Бит менә шуннан соң мин уйлый торганнан соң шуны фикергә килдем. Бит Тукай янында чын 2 аяклы, 2 күзле, 2 колаклы күсиләр дә бик күп булган. Менә Тукайның юмартлыгыннан бик яхшы файдаланучылар, Тукайның гонорар алуын, жалование алуларын бөтенесен көтеп кенә торганнар. Һәм инде төрле сәбәпләр табып, Тукайдан һәр вакытта да үзләренә әҗәккә акча сорап торалар. Тукай юмар, Тукай бирә, уларны кире сорап ала да белмәгән. Менә шул рәвешле Тукайның бик күп акчаларының шул дошманнары кулында булган дип әйтим инде, Менә андый мизгелләр була. Чынлыкта исә, кабатлап әйтәм, Тукай бик бай шагыйрь булган. Аның һәрбер шигырь юлына 50 тиен алтын яки 50 тиен көмеш белән түләгәннәр. 10 мең шигырь юлы язып калдыра Тукай үз исәнендә. Бу бик зур сан, 10 мең шигырь юлы һәм 500 публицистика. Һәм дөрестән дә инде шул шигырьнең бик күп кешеләрен көнләштерерлек итеп яшәгән, иҗат иткән Тукай. Тукай өчен дөрестән икенче яктан аңа материаль байлык бер ни тормаган. Ул үзенең халкының матди байлыгы өчен бик нык тырышкан. Рухи байлыгы өчен гафу итегез, рухи байлык өчен, матди байлык гомумән дә Тукай өчен бер ни тормаган. Тукай үзенең халкын телле, әдәбиятлы, мәдәниятлы, театрлы итәсе килә. Һәм ул миңа калса максатына ирешкәндә. Һәм инде җомаклап шуны әйтәсем килә. Тукай кадәрле зур мирас калдырган бер генә дә шәхес юк. Татар әдәбияты буенча карасак, бер генә дә андый шәхес юк.
Bu 10 minlegen şiir yolu, 500 publisistik dip ettim indeyme. Minelegen kitaplar, Müzisyenin de Tukay'ın 33 kitabı çığa, 34. kitabında çıkarıga bektiri. Lekin ülgirmey kala. O 34. kitap 1914 yılında Tukay vefatından soň çığa. Mine şunday zor işler başkargan, halkının bäheti, kileşegi için selametligin de kızganmagan büyük Tukay ol. Biz onu unuturga bir nindi de hakkımız yok. Tukay bir, Tukay kabatlanmaz hem Tukay mengili. Rahmet iktibarınız için. Mine şu. Rahmet. İktibarınız için, rahmet, hürmet edip kelgeniz için. Indi bir kabat büzlep şığınız, fotolarga çersiniz bolsa. Her vakit